Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Талантларга бай гаиләләр, бөгелмәдә сәләтле һәм тату гаиләләрне хөрмәтләделәр. Халык иҗаты күп, өлкәннәр балаларга үз осталыкларын күрсәтә, тарих турында сөйли. Бу барысын да бер гаиләгә берләштерә. Чыгарылыш кичәсен Әлмәт һөнәри көллияты студентлары дипломлы булды. Вообще дальнейший план поступать в ВУЗ по этой же специальности и развиваться в этом направлении. Халыкны берләштереп, авыллар йолаларын үтәп, традицион бәйрәмнәрен билгеләп бара. Bütün халык күрше-тирә авылларда көтеп алалар, менә мондый көндезге сабантуйны көтеп алган сыман, качан була, качан үткәрәсез дип көтеп алалар. Чыгарылышыбызны фаҗигали яңалыклардан башлыйбыз. 6 июль көнне Әлмәт Искешегер юлының 2 километрында ахыры үлем белән тәмамланган юл транспорт хәрәкәте була. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе хәбәр иткәнчә, 20 яшьлек Volkswagen автомобилен йөртүче алдагы машинаны узу нияте белән рөхсәт ителмәгән урында каршы полосага чыга. Lada Granta автомобиленә каршылык тудыра. Соңгысы да бәрелештән китәргә тырышып каршы як полосага чыга. Шулай да авариядән кытыла алмый. Нәтиҗәдә Lada машинасының 26 яшьлек пассажиры ашыгыч медицина ярдәме бригадасы килгәнче һәлак була. Водитель автомашины Lada Granta, а также водитель и пассажир. Lada Granta йөртүчесе, Volkswagen автомобиле йөртүчесе һәм аның пассажиры төрле тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатылды. Хәлакәтнең сәбәпләрен ачыклау буенча эш бара. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларны сак булырга, юлда йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Правила дорожного движения. 7 июль көнне Казан-Оренбург юлында ахыры фаҗига белән тәмамланган тагын бер хәлакәт теркәлде. Юлның Әлмәт районы өлешендә Mercedes-Benz автомобилендә хәрәкәт итүче 2002 елгы машина йөртүче шулай ук ярамаган урында алдагы автомашинаны урап узу өчен каршы як полосага чыга һәм Hyundai белән бәрелешә. Нәтиҗәдә Mercedes-та баручы пассажир йөртүче шулай ук Hyundai машинасы пассажиры төрле җәрәхәтләр белән Әлмәт хастаханәсенең реанимация бүлегенә озатыла. Кызганычка каршы Mercedes-та баручы пассажирны коткарып кала алмыйлар. Башка темаларга. Бүген гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Ул илдә 2008 елдан бирле уздырылып килә. Рәсми бәйрәмнәр исемлегенә Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә ул 2022 елда теркәлде. Искәртеп үтәбез, быел гаилә елы кысаларында дөнья буйлап гаилә учагы уты бөтен Россия акциясе уза. Капсуласы никах яглаучылары дип саналган Петр һәм Феврониның ватаны Муромнан илнең барлык төбәкләре буйлап сәяхәт итә. Гаилә кыйммәтләрен саклауга багышланган бәйрәм исә быел 16-нчы тапкыр оештырылды. Бу көнне бөтен ил буенча төрле гаилә чаралары уза. Бәйгеләр, спорт ярышлары, концерт программалары. Шулай ук мәхәббәт һәм тугрылык өчен ким дигәндә 25 ел бергә яшәгән нык гаилә бәйләнешләрен үрнәк итеп тоткан һәм балаларын лаеклы тәрбияләгән гаиләләргә мактаулы медальләр тапшырыла. Шулай быел Әлмәттә 10 гаилә парын хөрмәтләделәр. Бөгелмә шәһәренең Кызыл Армия урамындагы мәдәният һәм ял паркында бөтен Россия гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган талантларга бай гаиләләр гаилә иҗаты фестивале булып узды. Фестивальнең төп вакыйгасы булып районның талантлы гаиләләренә рәхмәт хатлары тапшыру булып торды. Фестивальдә декоратив кулланма иҗаты күргәзмәләре һәм мастер-класслар оештырылды. Кызыл Армия урамындагы парк күңелле тавышлар белән тулды. Биредә беренче тапкыр бөтен Россия гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган талантларга бай гаиләләр иҗат фестивале оештырылган. Кызыклы чараларга бай булган фестиваль районның иҗади кешеләрен берләштерә. Бөгелмәлеләр биредә гамәли иҗат күргәзмәсе белән таныша һәм мастер-классларда катнаша. Биредә бик күп халык, өлкән буында балалар да җыелган. Алар уйный, күңел ача, халык иҗаты күп. Өлкәннәр балаларга үз осталыкларын күрсәтә, тарих турында
сөйли. Бу барысын да бер гаиләгә берләштерә. Шушы көннәрдә Соколка авылыннан килгән Григорьевлар гаиләсе Казанда агач эшләнмәләре конкурсында беренче дәрәҗә диплом алган. Бүген күргәзмәдә үзләренең иң яхшы эшләрен тәкъдим итәләр. Кул эше белән шөгыльләнү һөнәре гаиләбезне берләштерә дип сөйли алар. Приехали показать. Менә агачтан эшләнгән әйберләрне күрсәтергә алып килдек. Бер генә шөреп тә кадак та юк безнең әйберләрдә. Барысы да кулдан, агачтан ясалган. Гаилә бәйрәмендә барлык актив катнашучыларны кутладылар. Рәхмәт хатлары тапшырдылар. 29 учреждений. 27 учреждение концерт программасында мастер-классларда катнаша. Чараны ачык һавада күрсәтеләчәк фильм белән тәмамлаячакбыз. Биредә гаилә белән ял итү өчен барлык шартлар да тудырылган. Айгөл Шарафиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Белем алу һәр кеше тормышындагы мөһим мизгел. Диплом тапшыру исә иң дулкынландыргыч вакыйгаларның берсе. Күп еллар тырышып укыганның җимешен күрү. Бу көннәрдә 200дән артык егет һәм кыз тормышларындагы яңа этапка күчте. Быел Әлмәт һөнәри көллиятен тәмамлаучыларга дипломнар һәм шиксез мөмкинлекләр иленә юллама тапшырылды. Это незабываемый момент в жизни. Бәйрәм көненең шатлыгын балалар белән һөнәри көллият коллективы, шулай ук ата-аналар, якын туганнар һәм дуслар уртаклашты. Алар һәркемгә үз максатларына ирешергә, үз эшенең остасы булырга теләделәр. В Армейском профессиональном колледже сегодня выпускается 239 человек. 239 кеше чыгарыла. Алар урта звено белгечләре һәм квалификацияле эшче хезмәткәрләр. 29 укучыбызны кызыл дипломнар алу белән котлыйбыз. Дипломнарны тапшыручы төп юнәлешләр: эретеп ябыштыруны җитештерү, мехатроника, робототехника, ашсу осталары, электриклар, СПО операторлары, машина төзелеше технологиясе. С программным управлением, технология машиностроения. Белем багажы һәм тәҗрибә туплаган кичәге студентлар әти-әниләренә, якыннарына, кураторларына һәм укытучыларына җылы сүзләр бүләк итте. Ну, на самом деле, достаточно веселый образовательный процесс, новые знакомства в первую очередь, новые люди. Вот, как бы, все необычно, все в новизну, так скажем. Кызыл диплом белән уку бетерүнең сере тырышлык һәм дисциплинада, дип саный Ярослав Бычков. Получается, 4 года отучился, 3 года 10 месяцев, если быть точнее. Специальность мехатроника, мобильная робототехника. А вообще дальнейшие планы поступать в ВУЗ по этой же специальности и развиваться в этом направлении. Диплом нинди генә төстә булмасын, сәхнәгә чыгып урта белем турында документ алу эмоциональ мизгел. Уку йорты җитәкчелеге сүзләренчә, яшьләр алган белемнәрен һәм күнекмәләрен кулланып, үз тормышларының яңа этабын башларга әзер. Сегодня у нас выпускников... Быел чыгарылыш укучыларыбыз былтыргыга карый күбрәк. Кабул итүнең контроль саннары да артты. Бүген ихтыяҗлы һөнәрләр, гомумән кадрлар ачлыгы, профессиональ нәкъ менә эшче һөнәрләр дип әйтер идем. Безнең уку йортын тәмамлаучылар шәһәребезнең барлык эш бирүчеләре арасында зур популярлык һәм ихтыяҗ белән файдалана. И востребованностью у всех работодателей нашего города. Быел Әлмәт һөнәри көллиятендә яңа юнәлеш автомеханика ачыла. Уку елына кабул итү кампаниясе инде башланды. Линия Хәсәншина, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кичә югары Акташ авылында Мардыва халкының борынгы бәйрәме узды. Оештыручылар сүзләренчә, ул татарның сабан туена охшаш. Быел авыл халкын берләштерүче, буыннар чылбырын ныгытучы бәйрәм гаилә елына багышланды. Югары Акташ авылының үрнәк гаиләсе белән Линия Хәсәншина аралашты. Автанчи ою көне дигәнне аңлата. Югары Акташ авылында аны традицион рәвештә елда зурлап үткәрәләр. Бәйрәм тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Старину его проводили раньше, когда было язычество, в конце посевных работ. Борынгы заманда мәҗүсилек булган вакытта бәйрәмне чәчү эшләренең ахырында үткәргәннәр. Бу сабан туйны урак бәйрәме буларак бәйрәм иткән төсле. Халык ял итсен, үз көчен үзен күрсәтсен өчен үткәрелә. Һәм бу урман хуҗасы аюны шәп уңыш булсын өчен хуплау. И раздобрить этого властелина леса, медведя, чтобы хороший был урожай. Бәйрәмгә бүләкләр алып килү мул уңыш сораучы йола булып саналган. Югары Акташлылар Автанчи бәйрәмен елда уздыра һәм әлеге чарага тирән мәгънә сала. Быт, культура, наследие, история. Көнкүреш, мәдәният, мирас, тарих без аны белергә тиеш. Чөнки үз традицияләребезне, үз тарихыбызны белмичә, кеше үзен кеше дип саный алмый. Белергә кирәк. Менә шуның өчен без бөтен халык өчен шундый зур бәйрәм үткәрәбез. Надо знать это. Вот для этого мы проводим такой обширный, хороший праздник для всего народа. Халыкны ял иттерә, җырлата биетә торган дуслыкны ныгытучы бәйрәм Мардва телен саклауны максат итә. Яшь буынны гореф-гадәтләр белән таныштыра. Я прихожу сюда, чтобы
поздравить маму и еще, чтобы она гордилась всеми. Мы переехали уже 10 лет назад сюда. У меня супруга работает заведующим клубом сейчас. И мы постоянно ходим на эти праздники, совмещаем и помогаем селу всему, чем можем. Офтанчи бәйрәменә Лениногорск районыннан да кунаклар килгән. Мордва Кармалкасы халкы сүзләренчә, узган атнада оларда үткән бәйрәмдә акташлылар булып киткән. Ә кунак ашы кара каршы була икәнен истә тотып, бу атнада олар үзләре Әлмәт районына килгән. Ну, это мордовский праздник. Собираются вот мордва со всех. Бу Мордва бәйрәме. Мордвалар барлык авыллардан җыелалар, чыгыш ясыйлар, барысы да шәп. Мин беренче тапкыр килдем. Барысына да ошый дип ишеттем. Оештырулары бик яхшы. Так что, ну, я слышала, всем очень нравится. Молодцы за организацию такую. Сегодняшний праздник для... Бүгенге бәйрәм барлык халык өчен аралашу. Чөнки мондый зур чараларда бик сирәк очрашабыз. Ә монда халык күргәнегезчә бик күп җыелган. Яшьләре дә, картлары да барысы да бәйрәмдә катнашырга, үз тамырларын тоярга, гореф-гадәтләргә хөрмәт күрсәтергә тели. Участвовать в данном празднике, почувствовать свои корни, отдать дань традициям. Бәйрәм бүләкләрсез үтми. Гаилә елында өлге гаиләләрне хөрмәтләделәр. Алар арасында 50 ел уртак тормыш кичерүче акташлылар да. Живем и живем, работаем, детей воспитывали, растили. Яшибез дә яшибез, эшлибез, балаларны тәрбияләдек, үстердек. Хәзер инде оныклар, оныкчыклар. Аллаһ безгә мөмкинлек бирә, менә яшибез. Начар булганда бер-беребезгә җилкә куябыз, тормышыбызга шатланабыз. Бер-береңә юл куярга кирәк. Тормыш шума булмый. Кайдадыр абынасың да, турып басарга, алга таба барырга кирәк. Где-то и споткнешься. Ну, надо вставать, идти дальше. Бәхетле һәм бердәм югары Акташ халкы һәркемгә ким дигәндә 50 ел бергә яшәргә, балаларга, оныкларга милли мирасны тапшырырга чакыра. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Рус Акташы авылында исә борынгы славян бәйрәме саналган Иван Купала көнен билгеләп үттеләр. Сүз Рәдифә Нигмановага. Иван Купала бәйрәме славяннарның борынгы йолаларына бәйле. Бу көнне гадәттә даруләннәре җыялар, такияләр үрәләр һәм төрле ырым ышанулы йолаларын башкаралар. Рус Акташы авылы җирлегендә бу йоланы фестиваль форматында уздыралар һәм бүген халык йолаларын хөрмәт итүче йөзләгән кешене җыйды. Здравствуйте, друзья дорогие, жители наши родные. Здравствуйте, гостюшки званые. Иван Купала славян календарендәге төп бәйрәмнәрнең берсе. Аның алдыннан су коены гореф-гадәтләре катлаулы йолалардан санала. Борынгыдан славян халыклары бу бәйрәмгә каршы төндә чәчәк һәм үләннәр җыйган. Алардан такаялар үргән, корылмаларны яшеллек белән бизәгән. Кичен учак ягып, аның өстеннән сикереп чыгып теләк теләгән. Су сибенгән, суда багу баккан. Иван Купала борынгыдан славян халкында кояш, җәй һәм печән өлгере бәйрәме буларак та билгеле. Су коены бәйрәмнәре мәҗүсилек вакытында кояш алласы хөрмәтенә оештырылган. Заманча бәйрәм итүгә күчкәннән соң Иван Купала 7 июльгә каршы төнне уздырыла башлый. Рус Акташы авылында аны фестиваль форматында күчереп 18 ел элек уздыра башлыйлар. Этот праздник нес добро. И в результате образовался Иван Купала. И он никак не мешал дожить до наших дней. Бу бәйрәм һәр вакыт яхшылык алып килгән. Бәйрәмнең әкияти өлеше дә бар. Кемнәрдер һаман да булса шул төндә генә чәчәк ата торган абага чәчәген эзли. Күрәсең, аны әле дә булса таба алучы юк. Ну, наверное, никто еще не нашел, потому что если человек тот, который нашел, это будет суперчеловек. Чараны Әлмәт музыка көллияте студентлары театральләштерелгән тамаша белән ачып җибәрде. Шуннан соң чират фестивальдә катнашырга дип тирәк авыллардан, күрше районнардан килгән күп санлы иҗат төркемнәренә бирелде. Алар төрле халык җырларын башкарды, милли уеннар оештырды. Каждый год мы здесь празднуем Ивана Купалу. К нам приезжает очень много гостей. Это народный праздник, традиционный. Ел саен шатланып көтеп алабыз бу бәйрәмне. Ачык күңел белән кунаклар килә. Ачык күңел белән каршы алып, бергәләп күңел ачабыз. С душой. И к нам тоже с душой. Много зрителей. Мы тоже рады, артисты, что нас приветствуют. Мы и сами веселимся. Рус Акташы авылы җирлегендә эшләп килүче Старая гвардия ансамбле чыгышын һәр вакыттагыча яратып кабул иттеләр. Таңга кадәр дәвам иткән фестивальдә учак ягып тиешле башка йолаларны да башкардылар. Рәдифә Нигманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа Кәшир авылында исә яшьләр сабан туе узды. Бирде әлеге бәйрәмне дистә еллар дәвамында уздыралар. Милли бәйрәмебездән аермасын иде. Җавап алдагы материалда. Борынгыдан килгән гадәт, исәнлекне сорашу, гомерлектә истә кала, бер күрешеп очрашу, исәнмесез якын дуслар, исәнмесез туганнар.
Һәрбер авылның үзенә генә хас бәйрәме була. Яңа Кәшир авылы яшьләр сабан туе белән аерылып тора. Ел сайын яшьләр көненә багышлап биредә кичке сабан туе уздыралар. Бу яшьләр сабан туенда безнең традиция буенча бер 20нче ел үткәреләдер. Ул инде безнең хәт традицияга кереп китте. Аны бөтен халык, күрше-тирә авылларда көтеп алалар. Менә мондай көндезге сабан туен көтеп алган сыман, качан була, качан үткәрәсез дип көтеп алалар. Елда үткәрәбез. Һәм инде бүген дә инде безнең традицион сабан туйда булган уеннар да була. Һәм инде башкача кызыклы уеннар, яшьләр өчен менә волейбол ярышлары үткәрәбез. Командалар җыеп, күрше авыллардан да килергә тиеш командалар. Яшьләр сабан туеның уеннарында тиешенчә күпчелек яшьләр катнаша. Быел күңел ачу программасы әтәч тотудан башланды. Каширы, конечно, очень большие молодцы. И тот сабантуй хорошо прошел, несмотря на погоду. И сейчас все свои работы закончили и пришли на сабантуй. Yılda uyuşturuları bir kurkama kadar dindi. Ben kurşu Gülceyl'den geldim. Bağlar bile geldim. Bağlar ne voleybol oynuyorlar. Yaşlar indi. Yaşlar için bir geybet ne? Şöyle devamlı bulsun. Авыл җитәкчелеге сүзләренчә, бәйрәм авылда яшәүче яшьләрне дә, читкә киткәннәрен дә берләштерә. Әлеге авылдан чыккан яшьләр дә шушы көнгә җыелыша. Но булай бик күп кеше кайта, бик күңелле шундый бәйрәм. Яшьләр очрашалар, уйныйлар, семьялары белән танышалар, бер-берсе белән танышалар. Инде яшьләр дигән сызыкны узган парлар балаларын таныштыралар. Соңыннан инде ул балалар өйләнешәләр, үзләре дә әти, әни булалар. Һәм буыннар чылбыры шулай итеп ялганып китә. Линия Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Әлегә шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.